Гөлсинә Галимуллина. Тау җылысы. Брюссель аэропортына килеп төшкәч, Җиһаниянең күзе Аленны эзләде. Шул чак аның каршысына ыспай гына киенгән хатын килеп басты. Казаннанмы? Сезне каршы алырга килдем дип күрешергә кулын сузды. Җиһания аның шушы илдә эшләүче үз хәбәрчебез Рита икәнен ишетеп белгәнлектән, күптәнге танышлар кебек исәнләште. Рита, 5 минут кына торыйк әле, бер танышым килергә тиеш иде. Үзе карашы белән кешеләр арасыннан Аленны күзәтте. Әнә ул, кулында чәчәк бәйләме. Җиһаниянең тәне буйлап рәхәт дулкын йөгерде. Бирегә матбугат эше белән килүе бары бер сәбәп кенә. Дөресе, ул монда үзенчә разведкага килде. Аны гашыйк иткән Ален үз илендә кем дигән сорауга ул тулы җавап табып кайтырга тиеш. Бер тапкыр кияүгә чыгып авызын пешерде, икенчесен өреп кабачак. Моя принцесса, дип Ален аңа чәчәк бәйләмен сузды. Рәхмәт, Ален. Ул аны Рита белән таныштырды. Җиһаниягә кая барырга кирәк, Ален шунда илтеп куярга теләвен әйткәч, Рита аларның күз карашыннан хәлне тиз төшенде. Кунакханә белән редакциянең адресын язып бирде дә үзе китеп барды. Ален машина ишеген ачып Җиһаниягә утырырга ярдәм итте. Кунакханәгә кадәр ярты сәгатьтән артык кайттылар. Ален аны бүлмәсенә кертте. Ерак юлдан соң ял ит, иртәгә килеп алам. Әти-әнием белән таныштырам. Алар да сине көтәләр, тизрәк күрәселәре килә диде. Иртән кунакханәгә сәгать 9 тулганчы ук Рита килеп тә җитте. Җиһания аны үзенең эш планы белән таныштырды. Югары продуктлы сөт һәм ит җитештерелә торган токымлы сыерлар асрау белән шөгыльләнүче фермерларның эшчәнлеге кызыксындырганын әйтте. Рита сумкасыннан ноутбук чыгарып, Җиһания игътибарына фермер хуҗалыкларының фотоларын күрсәтә башлады. Кайсы ошый сезгә, шунысына барабыз. Булай гына кирип килеп булмый, башта рөхсәт сорарга кирәк. Җиһания республикада асрала башлаган лимузин һәм бельгийская голубая токымлы ит сыерлары кызыксындырганын әйтүгә, Рита фермерга шалтыратты. Рита белән Җиһания бер-берсенә тиз ияләштеләр. Әйтерсең лә көн саен аралашып торган хезмәттәшләр диярсең. Чит ил журналисты аны нәрсәләр белән шаккаттырасын белә. Сөтчелек белән шөгыльләнүче фермерлардан җавап көткән арада озын мөгезле буланнар асрый торган фермер хуҗалыгына алып барды. Җиһаниянең үз гомерендә бер тапкыр да буланны якыннан күргәне юк иде. Ул аларның кыр кәҗәсе кебек чабышып уйнауларыннан күзен алмыйча карап торды. Рита аны сак кына йокысыннан уяткан кебек култыгыннан тотып машинасына утыртты да кузгалып китте. Сөтчелек фермеры җиренә килеп керүгә, лимузин белән бельгийская голубая токымлы зур җиленле сыерлар яшел үләнгә җибәрелгән иде. Фермер журналистларны иң элек ит һәм сөт продуктлары җитештерелә торган цехка алып керде. Җиһания аңа үзен кызыксындырган бик күп сораулар бирде. Фотога да төшерде, диктофонына да яздырды. Фермер хуҗалыгында чит кешеләр эшләми. Гаилә әгъзалары бар хезмәтне үзләре башкара. Кирәкле эшчеләрне сәгатьләп кенә чакыралар. Сыерны бозаулатырга ветеринарга хәбәр ителә. Ул үз вазифасын башкара да китә. Монда фермалар тулысынча компьютерлашкан робот системасында эшли. Һәр терлеккә датчик куелган. Фермерның кәрәзле телефонына кайсы сыерның хәтта күпме ашаганына кадәр хәбәр килеп тора. Мондый дәрәҗәдә роботлашкан сыер фермаларын Җиһания кинода гына була дип уйлый иде. Газетага язып, бөтен республиканы шаккаттырачак. Нинди зур фермада 5-6 кеше эшли. Ә безнең шартларда мондый баш санындагы терлекләргә 50-60 кеше хезмәт күрсәтә. Фермер хуҗалыгыннан Җиһаниянең күңеле яңа тәэсирләр белән тулышып кайтты. Бүген үк эссесен суытмыйча утырып язарга кирәк. Җиһания кунакханәгә кайтып күлмәген алыштырырга гына өлгерде. Ален килеп тә җитте. Чәчемне генә тарыйм да китәбез, диде ул аңа. Синең чәчеңне тарыйсы да юк, бөдрәләнеп күпереп тора, бик матур. Аның сыкланып караган карашыннан Җиһания уялып кирфеген аска төшерде. Аленның гаиләсенә дип атап алып килгән күчтәнә чәкчәкне сумкасына салды. Машинага чыгып утыргач, Җиһания шәһәрне күзәтеп барды. Йортлары да, урамы да Казанга охшамаган. Җиһания үзен кызыксындырганнарын сорашып барды.
Җир иярченнәренә охшатып 7 ак шардан эшләнгән бина яныннан узганда, «Монысы Атомиум, син аны күрергә тиеш, алып барырмын», диде Ален. Аның 7нче шарына күтәрелгәч, Брюссель шәһәренең бөтен җире уч төбендәге кебек күренә. Иртәгә корольнең бакча капкасын ача торган көне. Гаиләбез белән анда да барырбыз. Үзем туып үскән илемнең барлык матурлыгын күрсәтәсем килә. Аленның сүзенә каршы Җиһания: «Рәхмәт, Ален, өлгергән кадәр күрербез. Монда бөтенләй башка тормыш. Безнең илгә Европаны куып җитәргә тагын ничә ел кирәк булыр». Машина 2 катлы йорт каршында туктады. «Әти-әнием шушында яши», диде Ален. Җиһания юлда үз дөньясындагы уйлары белән килгән иде. Кинәт гәүдәсен таныш булмаган эчке дулкынлану хисе биләп алды. Аны ничек кабул итәрләр дип уйлап, бите кызыша башлады. Керергә тартынып торганын күргәч, Ален аны укучы бала урынына кулыннан җитәкләп алды. Җиһания янына беренче булып әнисе килде. «Агнес», дип күрешергә кулын сузды. «Узыгыз, тартынмагыз». Ален Җиһанияне әтисе янына алып килде. «Танышуыма шатмын, исемем Николя». Җиһания аңа үзе кулын сузды. Алар күрешкән арада Агнес өстәлгә тәлинкәләр тезде. Уртага фарфор кастрюль чыгарды. «Өстәл янына рәхим итегез», диде. Җиһаниянең исемен әйтергә тырышты, тик дөрес килеп чыкмагач, сүзне башкага борып җибәрде. «Татарлар чәй ишәргә ярата», диде Ален. «Дөрес әйтә, без сөтле каты чәй яки яшел чәй ишәбез. Сез нәрсә эчәсез?» дип сорады. «Европа халкы чиста су ишәргә ярата. Чәйне бик сирәк кенә, менә бүген сез килгән хөрмәткә генә ишәрбез», диде Агнес. Җиһания өстәлдәге бизәкле савыт сабаларының тәлинкәләренең аш калакларының матурлыгына исе китеп сокланып карады. Ален Җиһаниянең тәлинкәсенә кастрюльдән кайнар итле ризык алып салды. Бер кулларына калак, икенчесенә пычак тотып, әкрен генә ризыкның тәмен тоеп, ирен читләрен йомшак салфетка белән сөртә-сөртә генә ашадылар. Чәй янына кечкенә тәлинкәләр белән пирог кисеп куелды. Җиһаниягә чәйне Агнес кыстап ишерде. «Рәхәтләнеп эчегез, һәр милләтнең үзе яраткан аш суы була», диде ул. Җиһания 2 чынаяк эчкәч туктады, килешмәс дип уйлады. Рәхмәт әйтеп диван читенә барып утырды. Йорттагы тәртипкә, бернинди артык әйбер юклыгына игътибар итте. Бу фикерен Агнесның үзенә дә әйтте. Кешенең әйбере ни кадәр күп булса, аларга ул шуның кадәр артык вакытын сарыф итә. Йортта кирәксез иске-мыскы тотмыйм, тиешле урынга алып барып тапшырам. Өс киемен дә тузганчы кимибез, яңага алыштырып торабыз. Энергетикасы беткәч, хәлемне алган кебек тоела. Ә сездә тәртип ничек? Без бер әйберне дә тиз генә чыгарып ташламыйбыз, кирәге чыгар әле дип тотабыз. Аның ихлас җавабыннан Агнес көлемсерәп куйды. Җиһанияне бакчаларына алып чыкты. Монда да тәртип. Йомшак яшел үлән өстеннән ялан аяк йөрисе килде. Тик Агнестан уңайсызланды, янәшәсеннән генә атлады. «Бакчадагы тәртипне кайсыгыз тота?» дип сорады. «Газонны Ален чаба, чәчәкләр үстерергә үзем яратам. Тәртипне Николя саклый, һәркем үз эшен белә». Агнес белән сөйләшеп торганда яннарына Ален килде. Сәгатькә карап алды. Җиһания үзенә китәргә вакыт икәнен аңлады. Агнес белән Николя аларны капка төбенә чыгып озатып калды. «Хәзер үземнең йортымны күрсәтәм. Ерак түгел, күрше урамда гына», диде Ален. Җиһания аның 2 катлы йортының һәр бүлмәсендә йөреп чыккач, монда еш булмаганын, өйдәге тузан исеннән дә сизде. Күбрәк вакытын әти-әнисе янында үткәргәне аңлашыла. Аленның өйләнмәгән кеше икәненә үз күзе белән күреп инанды. Шундый тәртипле ир-егет 40 яшенә кадәр Җиһанияне көткән дигән уй күңелен җылытты. Ул аның тышкы кыяфәтенә, төз буйсынына гына түгел, эчке дөньясының матурлыгына да гашыйк була барганын йөрәге белән тойды. Ален янәшәсендә шундый рәхәт, тыныч, ашыкмый кабаланмый гына үз планы белән яшәргә күнеккән. Җиһания аңа үзен сәгать 8гә кунакханәгә кайтарып куярга кушты. Менә китереп тә куйды. Нинди төгәл кеше. Ален аңа машинадан чыкканда кулын сузды, сумкасын да алды. Кунакханәгә керә торган чәчәк аллеясы янәшәсендәге эскәмиядән урын тәкъдим итте. «Синнән аерыласы да килми», диде. «Иртәгә король бакчасына барабыз дип әйттең, шунда иркенләп сөйләшербез». «Әйе, Бельгия халкы өчен король бәйрәм ясый. Син ул бакчадагы гүзәллеккә гашыйк булачаксың», дип Җиһаниянең кулын тотып ирененә тидерде. «Иртәгә кадәр минем матур розам». Җиһания кунакханәнең 3нче катындагы бүлмәсенә бер баскычтан икенчесенә очып кына менде.
Аленның мәхәббәт энергетикасы аны әйтерсең лә 7 кат күккә күтәрде. Ул караватына барып ятты да күзен йомды. Касыйм, Илүз, Нурбай, сез милләттәшләрем. Бер телдә сөйләшәбез. Тик ни өчен берегезнең дә мәхәббәте күкнең 7нче катына күтәрә алмады? Хисләрем күңел ярыннан ташый. Аленга булган мәхәббәт хисе көннән-көн үз дулкыны эченә тирәнрәк алып керә. Мин генә түгел, сез дә гаепле ир-егетләр. Үзегезне бөтен барлыгым белән яраттыра алмаганыгыз өчен гаеплесез. Ален өйләнергә тели икән, минем аңа каршы килергә көчем җитмәячәк. Аның мәхәббәте алдында 18 яшьлек кызга әйләндем. Аленның төгәл кеше икәнен белгәнгә күрә, Җиһания ул әйткән вакытка әзерләнеп куйды. Иртәнге аштан соң кунакханәдән чыгып барганда үзенең исеме белән эндәшкән тавышка таба борылды. Урам ягындагы чәчәк аллеясыннан кызу-кызу атлап килүче Рита аңа кулын күтәреп сәлам бирде. Җиһания аны көтеп алды. Рита үзе генә түгел икән, ире белән ахрысы дип уйларга да өлгерми калды. Синең белән Колумбиядан килеп эшләүче журналистыбыз Додиерның танышасы килде. Россия журналисты чын тормышта нинди була икән дип кызыксына, диде Рита француз телендә. Җиһаниянең һич кенә дә җавапсыз каласы килмәде. Кайсы гына илдә булсак та журналист инде ул. Вазифабыз уртак. Дөньяда бара торган һәр яңалыкны эссесен суытмыйча халыкка җиткереп барасың икән, син алдынгы карашлы, заман белән янәшә атлаучы танылган журналист саналасың. Әгәр шушы бурычыңны үтәргә көчең җитмәсә, аренадан төшеп каласың. Бу тормыш законы. Отличный фикер, дөрес сүзләр, диде Додиер. Минем нәкъ шундый вакыт журналистикадан китәсе килә. Бурычымны үтәргә көчем җитми башлады. Башка төрле хезмәт белән шөгыльләнәсем килә. Аның сүзен Рита эләктереп алды. Нәрсә белән шөгыльләнәсе килгәнеңне ачык беләсеңме? Беләм, Рита, кешегә конкрет файда китерә торган игелекле хезмәт башкарасым килә. Эш урыны белештем. Хәерле эш булсын, Додиер. Син ихлас күңелле кеше, яхшы гаилә башлыгы. Колумбиягә генә кайтып китә күрмә, дип шаяртып куйды Рита. Алар янына машинасы белән Ален килеп туктагач, Рита күзен тутырып Җиһаниягә карады да русчалатып: "Без дә сине король бакчасына алып барырга теләгән идек", диде. Ален монда килгән көнне үк әйтеп куйган иде. Аның чакыруын кире кагып булмый, дустымны үпкәләтермен дип куркам. Аның җавабы белән Рита килеште, аңладым дигәндәй серле итеп елмаеп куйды. Король бакчасы капкасыннан атлап кергәч, Җиһаниянең җанын ниндидер таныш тойгы чорнап алды. Әйтерсең лә ул бу урыннарда кайчандыр булган кебек тоелды. Кояш нурында җимелдәп, тирә-якка якты нур чәчеп торучы гөмбәзле йортлар алдында туктап калды. Аның баш очында җиләк-җимеш агачлары. Кулын сузып алырга теләде, тик буе җитмәде. "Ален", диде ул пышылдап кына, "мин бу бакчаны төшемдә күрдем. Уң якка борылып китсәк, түгәрәк түбәле кызгылт йортлар, сул якта ял паркы, бизәкләп эшләнгән эскәмияләр бармы? Син дөрес әйтәсең, әйдә шул якка барыйк. Үз күзең белән күрерсең. Менә сиңа нинди хикмәтле төшләр керә. Ә минем йоклаганда күргән вакыйгаларга әһәмият биргәнем юк." Җиһанияне култыгыннан тотып салмак кына алга таба атладылар. Башта сүзсез генә бардылар. Бизәкле эскәмияләр янына килеп җиткәч, иң матурын сайлап утырдылар. Ален аның кулын тотып үзенең йөрәк турысына куйды. "Ишетәсеңме? Йөрәгем Җиһаным дип тибә. Мин гашыйк булдым. Сиңа өйләнергә телим. 40 яшемә кадәр сине көткәнмен." Ул күк йөзе кебек чиста карашы белән Җиһаниягә карап торды да Алла Пугачева башкара торган "Миллион роз" җырының кушымтасын җырлады һәм аны мәхәббәт билгесе итеп махсус өйрәнгәнен әйтте. Кесәсеннән кечкенә тартма чыгарды. "Миңа кияүгә чыгарга риза булсаң, бармагыңа йөзек кидерәм." Йөзекнең кашы кояш нурында җимелди башлады. Шул чак Җиһаниянең колагында әбисенең "Тау җылысы тоеп яшәрсең, ул егет синең язмышың" дигән сүзенең кайтавазы килде. "Монысы төш түгел, өнемдә бит, әбекәем, язмышымны чит ил кешесе белән бәйләү дөрес булырмы? Сине Европада татарлар көтә", дип эндәште әбисенең тавышы. "Ален, дөресен генә әйт әле, Бельгиядә татарлар күп яшиме?" дип сорады.
Казаннан кайткач мин дә үземә шушы сорауны бирдем һәм интернет аша татарларны барладым. Бельгиянең төрле шәһәрләренә таралганнар, аларны берләштерергә генә кирәк. Бу эшне син башкарырсың. Күрәсеңме, Европада сине нинди зур эшләр көтә дип Җиһаниянең бармагына йөзек кидерде. Син язмышым минем, бер кемгә дә үпкәли алмаячакмын. Аллаһ Тәгалә язмаган эш булмас, диде йөзекнең матур бизәлешенә сокланып карап. Алин инде барысын да уйлап куйган. Туйны 2 илдә дә үткәрергә тели. Синең белән бергә кайтыйм. Гөлстан ханымнан миңа сине кияүгә бирергә ризалыгын алырга кирәк. Җиһания башын Алинның җилкәсенә куйды да биек йортларга карады. Шушы минутта аның язмышында кискен борылыш буласын күкләр, таулар да күреп, ишетеп тора. Кояш нуры алар утырган эскәмиягә таба борылды. Бу билгене ул табигатьнең ризалыгы дип кабул итте. Мин синең тәкъдимеңне кабул итәм. Казанга бергә кайтыйк. Үзем генә хәл итә торган эш түгел. Кызым да бар бит минем, диде. Ясминә турында да уйладым. Аны 18 яше тулганчы Бельгиягә китерербез. Университетка укырга керер. Әнисе кайда, баласы шунда булырга тиеш, шулай бит. Мин дөрес әйтәмме? Монда укуын бетергәч кайда яшисен үзе сайлар. Ален дөрес уйлый. 18 яшеннән соң Ясминә чит илгә җиңел генә килеп урнаша алмаячак. Хәзергә әле ул балих булмаган яшьтә. Быел 11-нче сыйныфны тәмамлауга икесе бергә Бельгиягә күченерләр. Кызы риза булса. Аның тормышы карап торганда гына гади икән бит. Тирәнрәк уйласаң шактый катлаулы. Ул Аленнан иләнешү темасына хәзергә сөйләшмичә торуын үтенде. Казанга кайткач барысы да ачыкланыр, фаразлап утырмаска кирәк дип нәтиҗә ясады. Ә менә король бакчасының алдан тешенә кереп аның язмышын юрап куюы гына кызык әлбәттә. Башка кеше сөйләсә ышанып бетә алмас иде. Ана күңеле галәм кебек баласы белән нәрсә буласын йөрәге белән алдан тоя. Гөлстан да Җиһаниянең чит илдән Ален белән кайтасын сизенде. Юкка гына бәйләнмәделәр инде алар, бергә булмыйча туктамаслар. Аллаһ нәрсә язган булса шуны күрәсе. Ахыры гына хәерле булсын дип теләп йөри башлады. Аллаһтан нәрсә сорыйсың, шуны аласың. Яхшы ниятләр кылып йөрегез дия иде әнисе. Хак сүзләр. Җиһания кайтасы көнне алар йортына барып мул итеп өстәл әзерләде. Төштән соң Ален белән бергә кайтып керделәр. Озын юлдан кайткан булсалар да, талчыкканнары сизелми. Ашарга утыргач Ален өстәл тулы ризыкны күреп шаккатып карап торды да, "Нишләп шундый күп?" дип сорады. Аш тәлинкәсе куярга да урын калмаган. Җиһания аңа татар халкы үзенең гырыф-гадәте буенча кунакчыллыгын мул ризык белән күрсәткәнен әйтсә дә, Ален аңлап җиткермәде. Без ишәү генә иш, бу кадәр ризыкны ашар өчен күп кунак кирәк. Миңа һәрберсеннән авыз итү мәҗбүри түгелме? Җиһания аңа кайсын тели, шунысын гына ашарга мөмкин икәнен әйткәч, җиңел сулап куйды. Европа халкы белән безнең туклану культурасындагы үзгәлекне күреп кайтканга, Аленның соравы аны гаҗәпләндермәде. Анда өстәлгә ашала торган ризык кына куела. Бездәге кебек кирәге-кирәкмәсе тезелеп китми. Күпме артык хезмәт әле үзебезгә, тик без аңа күнеккән инде, хезмәт дип кабул ителми. "Я, кызым, сөйлә инде, юлларың уңдымы?" дип сорады Гөлстан. Ана белән кызының сөйләшәсе барлыгын аңлап, Ален зал ягына кереп китте. Җиһания барысын да әйбәтләп сөйләп бирде. Гөлстан аның бармагындагы йөзеген салдырып, кулына тотып карады. "Чит илгә күченеп китәреңә күңелем белән ышанып бетә алмыйм әле һаман. Аллаһ язган хәерле эш булсын, балам." "Ален синең ризалыгыңны сорарга кайтты", диде Җиһания. "Беләм, күңелем сизде. Кичә Ясминә өйгә ак песи күтәреп кайтты. И балам, нәрсәгә бу җан иясе? Кем карый аны, барыбыз да эштә бит", дидем. "Әни Ален янына күченеп китсә, миңа иптәш кирәк, шуның өчен алдым", дип җавап бирде. "Исеме Фауст." Ясминәне үз яннарына алдырачакларын әйткәч, Гөлстанның йөзе яктырып китте. "Ана кайда? Бала шунда булырга тиеш, кызым. Аллаһтан нәрсә сорасаң, шуны бирә. Хәерле сәгатьтә." Икенче бүлек. Туган җирнең, туган телнең кадерен белү өчен аннан бераз аерылып тору кирәк икән. Брюсселгә күченеп яши башлаганның 1нче аенда сагыну хисе Җиһаниянең җанын сызлатты. Кызы белән әнисен, сеңлесе Гатияне сагынды. Берәр кеше белән татарча сөйләшсә, сагыну хисе басылыр кебек тоелды.
Каягына барса да татарча сөйләшкән кеше эзләде. Кайбер көннәр бигрәк озак узган кебек тоела башлагач, Аленнан үзен эшкә урнаштыруын сорады. Журналист булып эшләр идем. Фламандча укый да яза да белмим дигәч, Ален аңа эшкә урнашканчы иң элек махсус курста укып, тел өйрәнергә киңәш итте. Аннан соң күңелеңә хуш килгән эшкә урнашырсың диде. Беренче ирем белән яшәгәндә бухгалтер булып эшләп алдым. Тәҗрибәм бар. Читтән торып укыган дипломымны да үзем белән алып килдем. Бәлки монда да бухгалтер булып урнашырмын. Миңа саннар белән эшләү эше ошый. Аннары министрлыктагы хезмәт вазифамда саннар белән бәйле иде. Ален аның теләген хуплады. Тел өйрәнмичә торып сине бер кая да эшкә алмыйлар матурым. Фламанд теле курсын тәмамлауга эш табарга вәгъдә итәм. Курсларда укый башлауга Ален белән өйдә фламанд телендә генә аралашырга тырышты. Гомереңдә беренче тапкыр ишеткән сүзләрне тиз генә хәтердә калдырып булмый. Әйтергә авыр тыелган сүзләрне яз да кесәңә салып куй, исеңә төшкән саен алып кабатла. Көндәлек кирәкле сүзләрне кәгазь битенә язып суыткычка, кухня шкафына элеп куй. Алай тизрәк хәтереңдә калачак дип киңәш итте Ален. Җиһания ул әйткәнчә эшләде. Кесәсе кәгазь белән тулса тулды, әмма сүзне дөрес итеп әйткәнче үҗәтләнеп, йылый-йылый өйрәнде. 3 айдан соң теле көннән-көн шомара барды. Ален аны мактаган саен тизрәк эшкә урнашу темасын исенә төшереп торды. Җиһания укуын тәмамлап кайткан көнне Ален аңа эш табуын әйтте. Иминиятләштерү компаниясендә бухгалтер эше. Тик юлы ераграк, 2 транспорт белән барырга кирәк. Поездан төшкәч, яңадан 15 минут башта автобус белән, аннары метрода барасы. Риза булсаң, иртәгә үк барып танышып кайта аласың. Җиһания куанычыннан ирен үбеп алды. Казанда да эшкә иртән иртүк китә идем. Барып җитәрмен, борчылма. Өйдә эшсез яту булмас әле дип Ален тапкан эшкә шатланып риза булды. Иминиятләштерү компаниясенә 40 минутта барып җитте. Кабул итү бүлмәсендә утырган хатынга үзенең эшкә урнашырга килүен әйтүгә, аны җитәкчеләре янына озатып куйды. Өлкән яшьтәге ир бухгалтерия эшенә кагылышлы сораулар бирде. Россиядә нинди тармакта эшләү белән кызыксынды. Җиһания министрлыкта эшләүен әйткәч, ирнең йөзе ачылып китте. Иминиятләштерү эшендә журналист осталыгы бик кирәк дип бухгалтериягә түгел, ул аны 2нче бүлеккә кабул итте. Эш урыныгыз 2нче катта, 4нче кабинетта бара торыгыз. Бүлек җитәкчесе Инес эш вазифагызны аңлатыр. Җиһания рәхмәт әйтеп ул әйткән кабинетка килде. Анда аны 2 хатын-кыз каршы алды. Танышык, мин Инес булам, сезнең исемегез ничек дип сорады өлкәнрәге. Җиһания исемле мин дип әйткәч, яшенең күзләре зур булып ачылды. Сез татармы? Мин дә татар. Мулла кушкан исемем Ләйләгөл. Тик ул исемне үзем генә беләм. Ляля диләр мине. Җиһания шушы мизгелдә туганын күргәндәй булды. Аның белән фламанд теленнән татарчага күчте. Аның кайсы як татары булуы белән кызыксынды. Кызганычка каршы Ләйләгөл аңа русча җавап кайтарды. Татарча җавап бирсәм, я көлеп үләрсез. Нәсел җебебез Оренбургтан. Аннан әти-әни бәхетле тормышка хыялланып Үзбәкстанга күченәләр. Анда чит милләт кешеләрен үзбәкләр кысрыклый башлагач, алар туган якка кайтып китте. Мин Бельгияне сайладым. Сезне бу якларга нинди язмыш җиле китереп җиткерде? Җиһания Инеска да аңлаешлы булсын өчен үзе белән фламанд телендә таныштырды. Бәхетле гомер юлы узарга язсын сезгә, диде Инес. Ирем Фабрис белән мин дә һич уйламаганда таныштык дип сөйләп китте Ләйләгөл. Ине таша татар кызы белән хат алышкан була. Фабрис шул кыз әйткән адрес буенча монда килде. Аның белән очрашуга сүз куешкан кыз юк монда. Татар кызы мин генә. Без аның белән менә шулай танышып киттек. Ул оста компьютерчы булып чыкты. Шушы компаниягә эшкә урнашты. Менә 2 елдан артык бергә эшлибез. Күптән түгел өйләнештек. Җиһания да аңа бәхетле тормыш теләде. Ләйләгөл аңа кыенсынып кына: "Татар булып та үз телендә сөйләшә алмый дип ачуланмагыз инде, яме. Хәзер туган телнең бөтен байлыгын, матурлыгын, нечкәлеген татар авыллары гына саклый торгандыр. Авыл капкасын ябып чыгып киткәч, кайда яшисең, шул җирлекнең телен өйрәнергә туры килә. Үзбәкстанда яшәгәндә үзбәкчә укыдым, монда фламанд телен өйрәндем", диде. Җиһания да шул юлны узганын исенә төшереп, Ләйләгөлгә карап көлемсерәп куйды. Татар телендә җырланган җырларның һәр сүзе, һәр юлы туган як моңы булып күңелдә саклана дип Ләйләгөл аңа Күбәләгем җырының 2 юлын әкрен генә җырлап күрсәтте. Җиһаниягә ул шул җыры белән тагын да якынайды.
Туган якның кадере аннан ераклашкач беленә икән шул. Монда килеп яши башлавыма әле ярты елдан артык кына. Беренче айларда сагынудан үләм икән дип торам. Аннан соң укырга йөри башлагач, башым тел өйрәнү белән мәшгуль булды. Синең белән танышу бик әйбәт булды. Милләттәшләремне табасым килгән иде дип Җиһания ачылып китте. Мин дә синең белән танышуга шат. Бер компаниядә 2 татар кызы булдык. Инес та бик әйбәт хезмәткәр. Без сине эшнең тәртибенә өйрәтербез дип, Ләйләгөл аның алдына папкаларга салынган документлар тезеп куйды. Иң беренче бурычың компьютерга кертелми калган мәгълүматларны тап та кертеп бетер. Игътибар белән тикшер, берсе дә кала күрмәсен, диде Инес. Инес һәм Ләйләгөл ярдәме белән Җиһания иминиятләштерү компаниясендә үзе башкарырга тиешле хезмәт вазифасына тиз төшенде. Компьютерда эшләгәндә фламанд сүзләрен аңлап җиткермәсә, ярдәмгә Фабрисны чакыра. Ул гаҗәеп киң күңелле, кешелекле ир-егет булып чыкты. Һәр кемгә булышырга, ярдәм кулын сузарга гына тора. Чит җирдә ияләшү өчен Җиһаниягә нәкъ шундый ачык күңелле кешеләр белән аралашу кирәк тә иде. Көн артыннан көн узды. Эшкә йөрергә ерак булса да, Җиһания зарланырга ашыкмады. Ален аңа үзе сүз башлады. Әгәр дә бухгалтер булып эшлисең килә икән, сиңа кичке мәктәптә укып документ алырга кирәк. Россиядәге дипломың белән монда кабул итмиләр. Сезнең илдәге эш схемасы белән мондагы туры килми, дип аңлатып бирде. Җиһания уйга калды. Төне буе башын эшләтте. Европада яшәү кыйммәт. Иминиятләштерү компаниясендә хезмәт хакы аз түгел, шулай да гаилә бюджетына ул зур өлеш кертә алмый. 2 айдан яңа ел бәйрәменә Ясминә кунакка киләчәк. Әгәр дә Бельгияны шатса, аны киләсе елга университетка укырга кертергә кирәк булачак. Баланың укуына гына түлисе түгел ишәле, аның барлык яшәешен тәэмин итәргә кирәк. Шулай бар ягында исәпләп карагач, Җиһаниягә бухгалтерлар әзерли торган махсус мәктәптә уку мәҗбүри. Ул кызы хакына укырга һәм күбрәк хезмәт хакы түләнә торган эшкә урнашып куярга тиеш. Бу аның үзе өчендә тормышындагы үсеш булачак. Журналист кеше нинди генә һөнәргә алынса да өйрәнә алачак, дип үз-үзенә ныклы әмер бирде. Эштән кайтканнан соң кичке курсларга укырга бару бер дә җиңел эш түгел. Әмма Җиһания ихтыяр көчен нык тотты. Үз-үзенә миңа бирешергә ярамый дигән максат куйды. Бухгалтерия эшенә өйрәнү өчен барлык сәләтен җикте. Кайда гына булса да, күңеленең бер почмагы Ясминә киләсе көннең минутларын санады. Шушы яктылык аңа барлык авырлыкларга түзәргә көч бирде. Бик кыен булган вакытларында булар бик вакытлыча гына, узар Алла буйырса, дип кабатлады. Эштән йөгереп диярлек кайта, укырга киткәнче ашарга әзерләргә кирәк. Тик өлгерә алмый. Кирләнгән киемнәрне автомат машинага салырга да вакыты җитми кала. Күп эшен йокы исәбенә төнлә башкарырга мәҗбүр була. Бигрәк тә Алинның көн саен эшкә киеп бара торган күлмәкләрен үтүкләүне кичектерергә ярамый. Кайнанасы Агнес улымның өс киемен чиста йөрт, дип кат-кат исенә төшереп тора. Ул әйтмәсә дә белә инде Җиһания, тик олы кешегә каршы әйтәсе килми, телен тыеп кала. Агнес артык чиста хатын. Аларга берәр эшләрендә булышырга баргач, Җиһания савыт сабасын юа башласа, янына килеп басып карап тора. Артык суда тотасы түгел, түләү кыйммәт икәнен исенә төшереп ала. Бавариядә ясалган алтын су бизәкле тәлинкәләре дә йылкылдап торырга тиеш. Җиһания шул чакта әле ярый бергә яшәмибез дип куанып куя. Бу вакчыл хатын аны чынаяк юарга да өйрәтеп йөрәгенә төшәр иде. Үзе тәрбияләгән улы Ален да әнисенең холкына күнеп бетә алмый. Ул гомергә шундый, аны үзгәртеп булмый. Артык игътибар итмә, дип аны тизрәк үз өйләренә алып кайтып китә. Әнисе белән килен арасында тавыш гауга чыгудан саклана Ален. Җиһания үз уйларына баткан хәлдә төн уртасына кадәр үй эшләрен башкарып, арып-талып ире кочагына кереп сыена. Иренең тән җылысы аның бөтен гәүдәсенә таралып, көчен арттыра. Яңа ел бәйрәме алдыннан Ясминә Брюссельгә ял көне килде. Аэропорттан каршы алырга барганда Җиһаниянең йөрәге шатланып типте. Сагыну хисенең бу дәрәҗәдә авырлыгын татып караганы юк иде әле аның. Аэропортның теге башыннан ук чемоданын тартып килгән кызын күреп алды да каршына йөгерде. Кызым, балам минем, исән сау килеп җиттең, Аллага шөкер, дип күкрәгенә кысып кочаклап торды. Аның күзеннән тамган эре-эре яшьләре Ясминәнең битен чылатты. Килдем әнием, зинһар елый гына күрмә, шатланып күрешик, күз яшеннән башка. Кызым, алтыным, шатлыгымнан елыймыш мин. Сине ничек сагынганымны белсәң инде, балам. Зинһар өчен миңа үпкәли күрмә, дәвәнең янында калдырып киткәнем өчен.
Әнием, үз-үзеңне юк-бар уйлар белән борчыма. Беренчедән, мин инде зур кыз, икенчедән, синең яраткан кешең белән бәхетле булырга тулы хакың бар. Әнә, Алин килә, тынычлан. Җиһания күзен тутырып кызына карады. Аның каршында чыннан да буй җиткән матур кыз басып тора. Алин Ясминә белән кочаклашып күреште дә чемоданын үз кулына алды. Аэропорттан кайтышлы юл өстендәге ресторанга алып керде. Монда тамак ялгап алыйк. Туры өйгә кайтсак, Җиһания өстәл әзерләргә керешәчәк. Ял ит бүген, диде хатынына карап. Аннары карашын Ясминәгә күчерде. Я, ничек булды юлда? Адашып йөрмәдеңме? Аның сүзеннән Ясминә килеп җибәрде. Үзенең зур кыз икәнен күрсәтергә тырышты. Европаны шатсаң, безнең янга күченеп килерсең. Ясминә икесенә дә карап елмаеп куйды. Әлегә бер сүз дә әйтә алмаганын сиздерде. Тормыш үзе күрсәтер. Әйдә аша балам, тамагың ачкандыр дип Җиһания кызын кыстады. Өчесе дә кызыл балыктан ясалган салатны тәмле итеп ашап куйдылар. Табынга зур савыт белән кыздырылган ит чыгарылды. Алин аны пычак белән кисеп-кисеп тәлинкәләргә салды. Җиһания әнисе белән сеңлесе турында сорашты. Ясминә Гатиянең бер егет белән очраша башлавын әйткәч, Җиһания авызына капкан ризыгын йотып җибәрде дә кайда танышулары белән кызыксынды. Санаторийда, диде Ясминә. Сеңлесе өчен куанганы Җиһаниянең йөзенә бәреп чыкты. Бик яхшы хәбәр, яхшы күңелле, иманлы бәндә булсын. Безнең Гатия ут бөрчәсе кебек эшчән кыз, бер минутын бушка уздырмый. Аның бер катлы ихлас җанын аңлый торган егет икән, бер-берсенә терәк булырлар. Дәвәни дә шулай дип әйтә, диде Ясминә. Алин аларның татарча сөйләшүенә колак салып тыңлап утырды да, Гатия белән Дәвәни все хорошо дип сорады. Аңа Ясминә инглизчә җавап бирде. Татарча аңлый башладың бит син, дип Җиһания ирен мактап алды. Монда чәйне синең кебек тәмле итеп ясый белмиләр. Өйдә рәхәтләнеп эчәрбез, диде Алин. Рестораннан кайтканда Ясминә күзен машина тәрәзәсеннән алмады. Мондагы кышкы табигать бездәге салкынча көзгә охшаган. Урамда кешеләр өсләренә җиңелчә курткалар кигәннәр. Күңеле белән күз алдына ап-пак карга төренгән кышкы Казанны китерде. Кызык, галәм бер, табигать төрле. Ясминәнең күңел тәрәзәсе аша да әнә шундый уйлар узды. Йортлар да икенче төрле. Бездәге кебек биек капка кыймалар юк икән, бакчалар җәйрәп күренә. Җәй көне матурдыр, диде Ясминә. Тарихны исеңә төшерсәң, бакчаларны, урамнарны ландшафт белән бизәп яшелләндерү эше иң беренче Бельгиядә башланган. Монда бакча культурасы Казан белән чагыштырганда бик күпкә алга киткән. Халыкның менталитеты да үзгә биредә, безгә аларга җайлашырга туры килә, дип Җиһания кызының кулыннан кысып тотты. Менә монысы безнең йортыбыз. Рәхим ит, диде Алин машина ишеген ачып. Ясминә әнисе янәшәсеннән атлап өйгә керде. Җыйнак кына 2 катлы йортның һәр почмагын күз уңы аша уздырды да диванга барып утырды. Дәвәни әйтмешли, хәерле бәрәкәт иңсен йортыгызга. Ияләшә аласыңмы соң, әнием? Ник киткәнеңә үкенеп яшәмисеңме? Кызының олы кешеләр кебек төпле итеп биргән сорауына Җиһания акыллы җавап табарга тырышты. Янына килеп кочаклап утырды да аркасыннан сыйпап сөеп алды. Язмышым шушыдыр инде, кызым. Үкенергә куркам. Алинны үзең күреп торасың, бай эчтәлекле китап кебек, яхшы ягы белән ачыла гына бара. Алар сөйләшкән арада Алин чәй өстәле әзерләде. Кызларга күз карашы белән елмаеп карап кына табынга чакырды. Өстәл янына утыргач, Җиһания ипине Алин пешергәнен әйтте. Ясминәнең теле хуш исле ипинең тәмен тиз тойды. Өстенә шоколад ягы баша, кызым, диде. Бельгия шоколад ясау белән дан тота. Брюссельдә конфет ясый торган фабрикалар берничә. Көндәшлек зур булганга сыйфат маркасын нык тоталар. Берсенең дә банкротка чыгасы килми. Так что рәхәтләнеп баша, кызлар конфет ярата, дип Алин Ясминә алдына берничә төрле шоколад тезеп куйды. Аша инде, кызым, аның сине сыйлыйсы килә, дип пышылдады Җиһания, Алин шкафтан салфетка алырга киткән арада. Ясминә әнисенең күзенә карады да, тел очында эләгеп торган сүзен әйтергәме, әйтмәскәме дип тукталып калды. Ана белән баланың бер-берсенә күз карашы эләгеп торды. Кызының аңа ниндидер мөһим сүз әйтергә җыенганын ана күңеле белән тойды Җиһания. Алин пешергән ипине ярата башлады кебек. Үз баламның сүзен ни дәрәҗәдә әче булса да йотармын. Әйт, эчеңдә калдырма, балам, дип типте күкрәк читлегендәге йөрәк. Ясминә Алинга күтәрелеп карамыйча гына сүзен читләтеп башлады. Безнең милләт ирләре арасында гаиләсе өчен ипи пешергән ир ишеткәнең бар идеме, дип сорады. Җиһания кызыннан башка төрле сүз көткәнгә җавапсыз калды.
Ясминә сорауын дөрес итеп бирә. Күргәнең бармы дип сорамый, ишеткәнең бармы ди. Әйе, шулай, ишеткәне дә юк. Кызы бу сорауы белән нәрсә әйтергә тели. Туп-туры гына итеп сораса ни була инде? Әнисен утлы табада тотканын аңламый бала. Әгәр дә үзебезнең шәһәрдә шушы ир кебек тәртиплене очратсаң, чит илгә чыгып китми идең, шулай бит әни. Чын ир кеше менә нинди булырга тиеш дип һәр адымын күзәтеп, синең өчен куанып утырам. Казанда син ялгыз кала идең. Җиһаниянең җавапсыз каласы килмәде. Ялгыз калмый идем. Безнең министрлыктагы егетне беләсең, аңа чыгар идем бәлки. Ясминә күз алдына Нурбайны һәм аның әти-әнисен китерде. Кызының йөзе үзгәргәнен күреп Җиһания сәбәбен сорады. Ул исемне ишеткән сайын теге чакта спектакльгә баргач, әти-әнисенең үзара сөйләшкән сүзләрен тыңларга мәҗбүр булдым. Улыбызга җиткән кыз баласы булган хатын алдырмыйбыз инде һәр хәлдә. Баласы булмаса каршы килмәс идек. Бу сүздән ул вакытта йөрәгемнең уртасына пычак кадалгандай булды. Җиһаниянең тәненә әйтерсеңлә дөрләп ут капты. Нишләп бу сүзне хәзер генә әйтә? Ясминәм минем, барысы да артта калды. Ул кешеләр безнең үткән тормышыбыз. Уйламыйк та, сөйләшмик тә алар турында, диде ул, үзен тизрәк кулга алырга тырышып. Алин аларга яңадан чәй ясады. 2 көннән яңа ел киче якынлашканын, дусларын кунакка чакырганын әйтте. Ясминә сүз булсын өчен дип аларның кемнәр булулары белән кызыксынды. Якын дустым Ланс, аңа 25 яшь, бик акыллы, перспективны егет, үзенең шәхси фирмасы бар. Икенчесе яшьтәшем Хендрик, анысы иминиятләштерү эше белән шөгыльләнә. Ул егетләрне гадел һәм ышанычлы булганнары өчен Җиһания да хөрмәт итә дип хатынына карап күз сирпеп алды. Европада кешенең үзен һәм мөлкәтен иминиятләштерү эше король тарафыннан да җитди куелган. Аңлавымча, сезнең Россиядә ул система бездәге дәрәҗәдәге кебек үк эшләми дип уйлыйм. Ясминә аның фикере белән килешкәнен аңлатып елмаеп куйды. Үзеңне иминиятләштерергә кирәклеге турында ишеткәнем дә юк, диде Ясминә. Җиһания дә үзе иминиятләштерү компаниясендә эшли башлагач кына бу хезмәтнең ни дәрәҗәдә мөһим икәнен аңлады. Шулай бит? Монда кызым иминиятләштерү дә, салым системасы да, гомумән яшәү структурасы бөтенләй башкача корылган. 2 атна дәвамында барысы турында да әкренләп сөйләрмен әле сиңа. Ярар әнием, диде Ясминә йокымсыраган тавыш белән. Кызым, изрәп йокларсың, җылы душка кирип чыга әле башта. Ясминә әнисе күрсәткән юыну бүлмәсенә атлады. Җиһания сагынып саргаеп көтеп алган кызына урын җәйде. Газиз баласы белән очрашу куанышы аның җанын тәнен җылытты. Кызына җылы эчке күлмәк бирде. Урынына яткач аркасыннан сыйпады, битеннән үпте. Тыныч йокы, балам, матур төшләр күреп йокла, дип ипләп кенә ишеген япты. Җиһания җылы душ астына кирип басты. Изге теләкләрне тәнең белән рухың чиста вакытта теләсәң кабул була, диләр. Ул тәненең һәр күзәнәгеннән авыр уйларның су булып юылып төшүен тойды. Күңел тәрәзәсе аша үзенең киләчәк тормышын күз алдына китерде. Гомер сукмагы буйлап Ален белән янә шатлый. Алар икәү генә түгел, 4. Тулы гаилә кору өчен Ален белән уртак тагын бер балалары булырга тиеш. Җиһания әнә шундый якты уйлар белән йокы бүлмәсенә керде. Иренең җылы кочагына сыенды. Ален хатынына сак кына кагылып ипләп кенә: "Ана белән бала аерым яши алмыйдыр", дип башлады сүзен. Ясминә монда күченеп килсә, университетка укырга кертер идек. Ясминәне кайгыртуына сөенеченнән Җиһаниянең күңеле балавыз кебек иреде. Иренә чын йөрәгеннән рәхмәт укый битеннән, ирененнән үпте. Шәһәр белән танышсын, бәлки без әйтмичә дә үзенең күңелендә Европада яшисе килү теләге туар. Әле бит Казанда ярты ел укыйсы, имтиханнар тапшырасы бар. Аның өчен кайда яшәү уңайлырак булачагын үзе чагыштырып карасын. Без аны мәҗбүри китертә алмыйбыз, үз юлын үзе сайласын. Алин хатыны белән килеште булса кирәк, башкача сүзне озайтмады. Иртән йокыдан уянганда Ясминәнең тән температурасы күтәрелгән иде. Климат алыштыруны бар кешедә җиңел генә кичерә алмый шул балам. Борчылма, хәзер терелтәбез сине, диде Җиһания. Инжир җимешен бер аш кашыгы ваклап турады да өстенә 2 стакан кайнар су салды һәм 10 минут сүрән утта кайнатты. Шул төнәтмәне көнгә 4 тапкыр эчерде Ясминәгә. Кара җимеш, инжир, әфлисун, миндаль чикләвеге турап, 1 стакан кефир белән булгатып салат ясап ашатты. Көн дәвамында Ясминәнең тән температурасы рәтләнде. Инжирның шундый дәвалау үзлекләре барлыгын белмидем. Кайтып җитүгә дәванигә әйтәм. Температура күтәрелә башласа, без гел дару эчәбез.
Җиһания кызын кочагына алды. Еш авыртама аның баласы, кайнар яше Ясминәнең кулына тамды. Борчылма әнием, мин гел авырмыйм, сирәк кенә булып ала. Җиһаниянең башка бер эшкә дә кулы күтәрелмәде. Көнне кызын дәвалауга гына багышлады. Баласына ана назы, ана кайгыртуы күрсәтүдән җаны яңа сулыш алды. Җиһания белән Ясминә бала чактан гадәткә кергән гореф-гадәт буенча яңа ел табынына пилмән ясадылар. Ел мул булып килсен дип өстәл өстен ризык белән тутырдылар. Нинди генә камыр ризыклары пешермәделәр. Алар өстәл янында кайнашканда Ален зур чәчәк бәйләме күтәреп кайтты. Яңа ел белән дип икесен дә бит очларыннан үбеп алды. Нинди матур чәчәк бәйләме, диде Җиһания сыкланып. Рәхмәт сиңа, Ален, чәчәк йортыбызның бизәге, дип Ясминә вазыга утыртты. Төштән соң Аленның дуслары килде. Икесе дә озын буйлы, төз гәүдәле ир-егетләр. Ален аларны Ясминә белән таныштырды. Җиһания кунакчыллыгын күрсәтеп табын янына чакырды. Кунаклар өстәл тулы ризык күреп, бермәл сүзсез тордылар. Барысын да үзегез әзерләдегезме? Бу кадәр ризыкны ничек пешердегез? Диде Хендрик шаккатуын яшермичә. Татар халкының йоласы буенча яңа ел өстәле мул булырга тиеш, дип аңлатты Җиһания. Синең кебек уңган кәләш булса, мин дә өйләнер идем. Россиядә юкмы дусларың? Уйлап карарга була, диде Җиһания. Күз алдына нишләптер Татнефть компаниясендә эшләүче дусты тәскирәне китерде. Татар хатын-кызларының барысы да сезнең кебек эшкә уңганмысың? Дип сорады егетләрнең икенчесе Ланс. Җиһаниянең бу матур егеткә төпле җавап кайтарасы килде. Иң элек ир белән хатынның бер-берсеннән уңуы кирәк. Хатын-кыз өчен иң олы бәхет яраткан кешесе өчен тәмле ризык әзерләү. Иренең мәхәббәт ялкынында хатын-кыз үзеннән-үзе уңганга әйләнә. Лансның күз карашы Ясминәнең яшьлек матурлыгыннан нур чәчеп торган йөзенә төбәлде. Сезгә ничә яшь, гүзәл кыз? Дип сорады фламанд телендә. Аның соравына Ясминә урынына Ален җавап биргәч, кызның аның телен белмәвен аңлап, инглизчәгә күчте. Камыр эченә ит белән бәрәңге салып пешергән ризыкның исемен сорады. Татар халкының иң популяр ризыгы ыч-пычмак, монысы чәкчәк, Ясминә күчтәнәче, дип аңлатты Җиһания. Ул күпме генә кыстап караса да, Европа ирләре бер ыч-пычмактан артыгын ашамадылар. Безнең ашказаны мондый камыр ризыклары ашарга күнекмәгән, диде Ланс. Дөресен әйтеп биргәне өчен Җиһания аңа күңеленнән генә рәхмәт укыды, тик теле белән әйтмәде. Ул инде Европа халкының ашау белән артык мавыкмавын, яшәү өчен генә тукланганына үзе дә ияләшә башлады. Кичтән пешкән ризыкны иртән җылытып ашауны алар күз алдына да китерә алмыйлар. Көне буе вакытлары эштә үтә, анда ашханәдә тукланалар. Көнгә бер тапкыр кичке аш әзерләнә. Җиһания үз уйларына бирелеп торганда, Лансның аңа карап: "Сез Бельгиядә татарлар җәмгыяте төзегез. Үзегезнең милләттәшләрегезне бер группага туплагыз. Үз телегездә сөйләшеп, үзегезнең милли ризыкларыгызны пешереп, вакытыгызны күңелле итеп үткәрерсез. Ясминәне дә яшәргә монда чакырыгыз. Икегез бергә тотынсагыз, җәмгыятегез тагын да көчлерәк булыр", дигән сүзе аны сискәндереп җибәрде. Шул чак Фәтхия әбисенең "Сине Европада татарлар көтә" дигән сүзенең кайтавазы килеп бәрелде. Лансның бу тәкъдиме Аленның да телен ачып җибәрде. "Без бу хакта сөйләштек, тик бу эшне башлап җибәрү өчен Җиһаниянең янәшәсендә таяна торган бер дусты да юк. Менә Ясминә Европага күченеп килсә, әнисенә ярдәмче булыр иде", диде. Барысының да күз карашы Ясминәгә төбәлде. Кыз уңайсызланып урыныннан торып китте. Аны берсе дә туктатмады. Ул диванга барып утырды да кулына иң беренче эләккән әйберне, газета алды. Аның кисәк башы буталып китте. Казаннан Европага күченеп килү турында бер түгел, 1000 тапкыр уйлаганы бар аның. Тик тәвәккәлләп чыгып китәргә үзендә көч таба алмас кебек тоелды. Әнисенең аны кунакка булай гына чакырмавын да аңлый ул. Тик туган җиреннән аерылып китәргә ризалык бирергә рухы белән әзер түгел әле ул. Ул чит ил кешеләре бәйрәмдә очрашкач, нәрсә турында сөйләшә икән дип кызыксынып, Аленның дуслары белән сөйләшкән сүзләренә колак салды. Инглиз телен мәктәптә тирәнтен үзләштереп укыганлыктан аңа бу чит тел әйбәт бирелде. Ниндидер яңа проектлар турында фикерләшәләр. Лансның "проблема шишәргә кирәкле мәсьәлә генә ул" дигән сүзе Ясминәнең игътибарын җәлеп итте. Бу егет минем рухыма туры килә торган сүзләр сөйли. Тормыштан үзенә нәрсә алырга теләгәнен, нинди максатка ирешергә кирәклеген төгәл белгән егетләрне ярата ул.
Үзенә сиздермичә генә Лансны күзәтә башлады. Күзләре куе зәңгәр, шәче кыңгырт төстә. Ясминә күзен тутырып егетнең йөзенә карады һәм аңа гашыйк булганын үзе дә аңламыйча калды. Ул үзенең булачак ирен хыялында тудырганда күз алдына Лансны китереп бастырган булган түгелме соң? Минем язмышым да әни кебек чит ил кешесенә бәйләнәме? Кыз баланың бәхете әнисенә охшап килә дигән сүз бар. Һәм ул шул мизгелдә үзенең уйларын юкка чыгарырга теләде. Бәлки Лансның хатыны бардыр. Ни өчен әле мин аны үземнең булачак ирем итеп күрәм? Миңа әле ул көнгә кадәр бик ерак. Вокал укытучысы Ирида Аршатовна, яшь чакта үзеңнең иреңне бик матур егет итеп күз алдына китерәсең. Тик хыялында тудырган ирне очраткан һәм аңа кияүгә чыккан кызлар бик сирәк дигән сүзен исенә төшерде. Уйларыннан качар өчен йокы бүлмәсенә кереп китте. Тиз-тиз генә юынып җылы юрган астына чумды. Күз алдына Ланс килеп басты. Ул нинди шибәр, яраткан кызы бардыр дигән уйдан тәнен кайнар дулкын яндырып алды. Ясминәнең күңелен әле бер генә егетнең дә булай җилкендергәне юк иде. Мәхәббәт дигәннәре шушы була микән? Ул үз сүзеннән үзе килеп җибәрде. Урыныннан торып биисе, җырлыйсы килә. Шул чак күз алдына дәвәнисе килде. Ясминә хыялларын иң беренче аңа сөйли. Ул оныгын тыңлап тора да, йокларга яткач шушы хыялым чынга ашсын иде дип Ходайдан сора дип өйрәтә. Ясминә бу юлы да аның киңәше буенча иртәгә Ланс тагын килсен иде дип теләк-теләп йокыга китте. Икенче көнне Ланс иртәнге якта ук Ален белән шалтыратып сөйләште дә аларга килде. Егетне күргәч, Ясминәнең куанычтан йөрәге читлегеннән очып чыгып китә язса да, эчке хисен йөзенә чыгармады. Егет Ален белән Җиһаниядән Ясминәгә Брюгге шәһәрен күрсәтеп кайтырга теләвен әйтте. Ясминә синең белән үзе генә барырга ризалашмас. Брюггене без дә яратабыз, бергәләп барырбыз, диде Ален. Хатынының ризалык биргәнен ул күз карашыннан да аңлады. Тик ул аның күңел төпкелендә нинди уйлар кайнаганын гына белми иде әле. Лансның Ясминәгә күзе төшкәнен ана күңеле тоймый каламы соң? Кызы да аңа битараф түгел бит. Ул аның күзеннән очкын сирпелгәнен күреп тора. Ясминә мәхәббәт ялкыныннан качарга теләп тизрәк йокы бүлмәсенә кереп бикләнде. Яшьлекнең ике матурлыгы бар. Берсе яшьлек үзе, икенчесе беренче тапкыр гашыйк булып мәхәббәт ләззәте кичерү. Аңламыймысың ана йөрәге? Ланс кебек бар яктан килгән шәп егет каршында кайсы гына кызның күңеле үз урынында калыр икән? Ясминә дә аңа гашыйк булганын үзе дә аңышмый калды балакай. Җиһаниянең уйлары шундый кызу тизлектә бөтерелеп алды. Ул шушы дулкын белән юлга әзерләнде. Ул Ясминәнең бүлмәдән матур итеп бизәнеп чыкканын күрде. Ланс кыз янына килеп, аңа үзенең машинасында барырга тәкъдим итте. Шәһәр белән танышырсың, диде. Ясминә артык кыстатып тормыйча гына егет янәшәсенә кереп утырды. Брюгге шәһәре турында ишеткәнең бармы, дип сорады. Европада үзенең урта гасырдагы тарихи биналарын саклап калган бердән-бер борынгы шәһәр. Шулаймы? Ланс кызның җавабыннан канәгать елмайды. Ясминә күңеле белән Брюгге шәһәре урамында йөри башлады. Урамнары чыннан да кинофильмда күрсәтелгәнчә тармы икән. Ул күз алдына борынгы шәһәрне китерергә тырышты. Брюгге урамына аяк басуга Ясминә үзен граф, герцоглар заманындагы хатын кыз итеп хис итәргә тырышты. Борынгы архитектураны саклап яңартылган борынгы тарихи йортлар янәшәсеннән атлаганда, күңел халәте үзеннән-үзе үзгәрә. Вак таш түшәлгән юлдан шап-шып итеп карета тагылган атлар уза. Атларны графлар чыры киеменнән киенгән ир-атлар иярләгән. Ясминәнең һәр нәрсәгә зур кызыксыну белән караганын күзәтеп баручы Ланс, Брюггедә җитештерү тармаклары юк. Бу бары тик туристлар шәһәре генә дип Ясминәне иң беренче шоколад музеена алып керде. Нинди генә формадагылары юк монда. Авыздан сулар килә торган. Бельгиянең иң олы казанышы шоколад һәм сыра ясау икәнен аңлатып, Ланс аркасына асылган сумкасыннан шоколад алып кызга сузды. Ясминә рәхмәт әйтеп алды да дүртесенә бүлде. Куе шия төстәге баллы әшкелтем шоколадны киртеп кенә ашый-ашый юлны дәвам иттеләр. Бельгия шоколадының тәме безнең илдә сатыла торганнарга охшамаган. Күпме ашасаң да туйдырмый, берсеннән-берсе тәмле, диде Ясминә. Җиһания кызының шоколадны яратып ашавына да куанды. Аның игътибарын Аккыш күленә юнәлдерде. Аккыш күле, нинди матурлар, берсеннән-берсе горур кышлар, диде Җиһания сокланып. Бу күл аларның йорты. Ел әйләнә шушында яшиләр. Ни өчен шулай? Ул мондагы халыкныкы түгелмени?
Дәвәни авылда яшәгәндә казларны елга буена алып барып куя иде. Кызының ихлас сүзеннән Җиһания көлеп җибәрде, иңеннән кычып куйды. Юк, балам, булар дәүләт карамагындагы аккышлар. Күрәсеңме, аларның һәрберсенең аягында тамгалы йөзек бар. Ясминә якынрак килеп карады. Чыннан да һәрберсенең аягына тагылган йөзекләрен күрде. Аккыш күлендәге хозурлык һәм матурлык каршында Ясминә таң калды. Елганың ярына ук терәлеп 16-нчы гасыр стилендәге йортлар тезелгән. Алар аңа борынгы заман тарихы китабы битләрендәге рәсемнәрне исенә төшерде. Узган гасырда шәһәр халкы өчен шушы су юлы буйлап сәүдә хезмәте күрсәтелгән. Бер шәһәрдән икенчесенә азык-төлек, кием-салым капчыкларга салынганда, су юлы буйлап суднолар да җибәрелгән. Хуҗасы аны капка төбенә чыгып көтеп алган. Менә бит нинди заманнар булган. Кеше акылы барыбер сәүдә итү юлын уйлап тапкан. Әйдә кул эшләре кибетенә керәбез, диде әнисе. Шигу эшләренә карап күзне ял иттерү дә үзе бер сәнгать монда. Әнисе дөрес әйткән. Ясминә кибеттәге гаҗәеп матурлык эчендә югалып калды. Күзләре берсеннән-берсе матур җепләр белән чигелгән искәтерләр, кул яулыклар, баш яулыклары, урындык япкычлары һәм тагын ул санап бетерә алмый торган әйберләр арасында адашып калды. Үзен яңа дөньяга кирип килгәндәй хис итте. Кулына алтын су җепләр кушып чигелгән ефәк кул яулык алды да сокланып басып тора башлады. Шушы кул яулыкны салып куя торган конверт та күргәч, тәмам гашык булды. Бик матур, сиңа сатып алам, диде дә Җиһания кассага барып түләп тә килде. Ясминә кибеттән ефәк кул яулык тотып чыкты. Кесәсенә салып куясы килми. Шул чак кызы янәшәсеннән атлап баручы Җиһания аны култыгыннан алды да бөек сер әйткәндәй, ул гасырда Европа кызларының егетләр сайлау ысулын исенә төшерде. Алар егетләрнең игътибарын җәлеп итәр өчен урамда барганда яки балларда, биегәндә кулларыннан кул яулыкларын төшереп җибәрә торган булалар. Ул кыз белән танышасы килгән егет барып ала да кызга китереп бирә һәм шуннан аралашып китәләр. Әнисе сөйләгәннән Ясминә килеп җибәрде һәм ефәк яулыкның кулыннан шуып төшкәнен үзе дә искәрми калды. Алин белән бик кызып сөйләшеп барган җиреннән Ланс «Жасмина» дип эндәште. Ясминә аның кулында үзенең ефәк кул яулыгын күреп гаҗәпләнеп торды. Ланс яулык белән бергә кызның кулын тотып, «Син миңа бик ошыйсың», диде серле тавыш белән. Яшьлекнең шаулап чәчәк аткан чорында хисләрне тыеп калып буламысың? Ясминәнең дә төне буе күз алдыннан Ланс китмәде иш. «Син дә миңа ошыйсың» дигән сүзе тел очыннан чыгып киткәнен үзе дә сизми калды. Егет белән кызга шушы сүз генә кирәк булган диярсең, йөзләре кояш кебек балкыды. Җиһания күңеленнән генә яхшыга юрады. Алин да аның күзенә карап серле итеп елмаеп куйды. Ул бу караштан «Сиздеңме яшьләрне» дигән сүзен укыды. Җиһания кызының игътибарын монашкалар яши торган йортларга юнәлдерде. «Монахлар һәм монашкалар турында сөйләле миңа», диде Ясминә. «Дөньялыкта гомерләре туктагач, үзләрен турыдан-туры иҗмакка әзерли торган кешеләр. Гомерләрен гел гыйбадәттә генә уздыралар. Кул эшләре белән шөгыльләнәләр, алар җитештергән әйберләр сатыла торган махсус кибеттә бар монда. Акчасын да изге эшкә генә тоталар. Алар кеше рәнҗетмиләр, зина кылмыйлар, изге җан ияләре». Ясминә әнисе сөйләгәнне тыңлап барды да башта көрсенеп куйды. Йорт җирләре юктыраларның яки зур гынах кылганнардыр да шуны намуслары күтәрә алмагандыр. Үз-үзләреннән качар өчен шушы юлны сайларга мәҗбүр булганнардыр. Мин әле яшь, изге булам дип, монашка тормышын сайлаган кешеләрне аңлый алмыйм. Бу турыда сөйләшмик. Тормышта әллә нинди катлаулы язмышка дучар ителгән кешеләр була, дип Җиһания бу катлаулы темага нокта куйды. Ясминәнең 2 атна кышкы каникулы Җиһания өчен 2 көн кебек кенә тоелды. Ничек сагынып көтеп алган булса, шул хис белән озатып та җибәрде. Ул чит илдә кызыннан башка яши алмаячагын, үзен тулы бәхетле итеп тояр өчен Алин гына җитмәвен аңлады. Бәгыреннән өзелеп төшкән баласыннан башка йөрәге дөрес ритмда тибә алмаячак. 39 яшендә ул тагын бер бала таба алырмы? Монысы әнисе әйтмешли Аллаһ кулында. Һавадагы кош, күктән үрелеп алып булмый. Әгәр дә Ясминә күченеп килмәсә, ул монда кала алырмы? Аның язмышын һәм тормышының киләчәген баласы хәл итәчәк. Ярты ел көтәргә кирәк. Ярты ел. Имтиханнарын тапшырып аттестат алгач, барысы да ачыкланыр. Җиһания үз күңелен әнә шулай юатып, бер көн артыннан икенчесен узатты. Аңа шушы авыр чорны узарга кирәк. Үз-үзенә урын тапмый башласа, башына яулык кия дә кыйблага карап дуга кыла.
Аллаһ Тәгаләм, миңа кабат яңа сынау җибәрдең. Кызымнан аерма мине, үз теләге белән яныма күченеп килсен иде. Раббым, Алин белән икебезне тоташтырып торучы бала кирәк безгә. Ул әдәпле, инсафлы кеше, ата булырга тулы хокукы бар. Раббым, ишет мине, ялварып сорыйм. Аннары күз яшенә ирек бирә. Шул чак Фәтхия әбисенең ихлас дугага кайчанда булса бер җавап бирелмичә калмый, чөнки дуганың кабуллыгы ул Аллаһы Тәгаләнең вәгъдәсе дигән сүзен исенә төшерә дә ихлас күңелдән ышанып тынычланып кала. Җиһания бүген эштән арып кайтты. Бер дә булай булганы юк иде. Алин аның кәефе юклыгын күреп сәбәбен сорады. Хатынын диванга алып барып яткырды да ашарга үзе әзерләргә кереште. 3 бәрәңге белән 2 кишер пешерде. Аларны яхшылап тийде. Аннары пешкән сосисканы майлы табада кыздыра башлады. Май исе Җиһаниянең күңелен булгатты. Ул авызын тотып ук кебек атылып туалет бүлмәсенә керде. Көндез ашаган круассан белән яшел чәйне кире чыгарды. Алин куркуыннан Җиһанияне күтәреп алды. Нәрсә булды дип диванга яткырды да табибка шалтыратты. 10 минут эчендә ашыгыч ярдәм машинасы килеп тә җитте. Табиб хатын-кыз Җиһанияне әйбәтләп тикшерде дә кулын кысты. Авырга узганын әйтеп тәбрик итте. Бу сүзне ишеткәч, Җиһаниянең күзеннән чәчрәп кайнар яше бәреп чыкты. Алин шатлыгыннан нишләргә белми. Шкафтан иң зур тартмалы шоколад конфет алып табибәгә сузды. Сезнең яшьтә балага узу сирәк очрый. Бу бәхет эше. Аның шушы сүзеннән Җиһаниягә хәл керде. Алин белән бергә докторны капка төбенә озата чыкты. Ир белән хатын бер-берсенә сыенып бакчадагы эскәмиягә барып утырдылар. Җиһаным, диде Алин. Безгә балабыз туганчы зуррак йортка күчәргә кирәк. Шәһәрдән читтә тыныч урыннар бар. Балалары булу куанышы ир белән хатынның күңел дөньясын шатлык хисе белән урап алды. Алин Җиһанияне җылы кочагына алып назлап иркәләп утырды. Бер ай эчендә алар яңа йорт таптылар. Документларын банк һәм нотариус аша рәсмиләштереп, тиз арада күченделәр. Элекке хуҗалары сатыласы булгангадыр, ремонт эше белән шөгыльләнмәгәннәр. Алин белән Җиһаниягә шул гына кирәк тә, алар зур дәрт белән йортны үзләренә ошыйтырган итеп үзгәртә башладылар. Алин ремонт бригадасы чакыртып китерде. Алар йортны хуҗалар теләгәнчә ясап киттеләр. Беренче каттагы кунак бүлмәсенә зур өстәл алып куйдылар. Алин аркалы урындыкларны үзе ясады. Ул хатынының тегәргә осталыгын белгәнгә күрә машина бүләк итте. Җиһания шимбә ял көннәрендә урындыкларга яшел материалдан япкычлар текте. Өстәл тирәли урындыкларны тезеп куйды да карап тора башлады. Матур, тик яшел төскенә өйне бизәп бетерә алмый. Тагын нәрсәдер өстәргә кирәк. Урындыкның терәлгеченә ак капроннан роза чәчәкләре ясады. Менә бит аз гына яңа бизәк өстәүдә бөтенләй яңа төс бирде. Кухня бүлмәсендә үз стиле буенча бизәде. Алинның агач эшенә осталыгы, кулы ятып торуы да Җиһаниянең хыялларын чынга ашырырга ярдәм итә. Җиһания меңдә бер төрле тормыш мәшәкате белән чорналып яшәсә дә, күңелендә кызы яши. Бер генә минутка да уеннан чыкмый ул. Бүген Ясминәнең чыгарылыш кичәсе көне. Җиһания йокысыннан борчылып уянды. Барлык әти-әниләр килерләр, балаларын тәбрик итәрләр. Аның кызын котларга гына дәвәнисе килер. Баланың икенче әнисе бит ул хәзерге вакытта. Әле ярый тормышында олы терәге әнисе бар. Рәхмәт сиңа әнием, бәгыр кисәгем дип типте йөрәге. Кызына 18 яшь тулганчы Бельгиягә күчереп калырга кирәк. Балих булганчы гына ана янына баланы алып була. Барысы да Аллаһ Тәгалә кулында дип үз-үзен тыныч тотарга тырышып, тиз-тиз капкалап алды да эшенә ашыкты. Декрет ялына чыкканчы иминиятләштерү фондында төгәллисе эшләре бар. Поездга кереп утыруга сумкасыннан кичә килгән журналны алып укырга кереште. Поездда кемгә генә карасаң да кулларында газета журнал. Европа халкы өчен бу гадәти тормыш, 1 минутында бушка уздырмый. Эш урынына килеп җиткәнче дөнья яңалыклары белән танышып бара. Җиһаниянең эш телефоны шалтырады. Йөрәге белән тойды. Бу кызы куанычыннан урыныннан сикереп торды. Кызым, ничек балам, аттестатың кулыңдамы? Әйәнием, сезгә дәвәнием белән бергә килергә уйладык. Син бөтенләйгә киләсеңдер инде балам. Шулай дип уйлап торам, укырга керә алсам калам. Безгә визалар эшли башлагыз. Ул кызыннан шушы кадерле сүзне көтте. Аллаһым, син минем җан авазымны ишеттең дип бар дөньяга кычкырасы, куанычыннан биеп җибәрәсе килде.